Бүгінгі шығарылышны көңілі хәбәрден башлыйбыз. Татарстан халық санын алу бойынша лидерлар рәтенә кірді. Республика халқының 97% жан исәбен алуда катнашкан. Халық санын алу барышында иң активлар кыйммәтле призлар белән бүләкләнә. Конкурста ничек катнашырга мөмкин? Хәбәрчебез белеште. 3, 2, 1, поехали! Let's go! Смотрим, 588. Кугмарада яшәүче Алсу Хайруллинага да бәхет елмайды. Ул соңгы модельдәге яңа телефон сатып алырга хыялланган. Экранда үз сәхифәмне күргәч бик сөендем. 5 минут буена тынычлана алмадым. Мин җиңдем. Һәр көнне ВКонтакте шелтәрендә уйнатуны көттем. Мин инде iPhone отарга өметләнмәдем, чөнки катнашучылар көннән-көн арта барды. Стационар исәпкә алу участогында яки күп функциялы үзәктә исәпкә алуда катнашкан һәр кеше үзен сынап карый ала. Моның өчен халык санын алу турында плакат яки баннер аша фотосурәтне ВКонтакте шелтәренә яки Татарстан вместе моя перепись хэштеги белән Инстаграмга куярга кирәк. Төп шарт катнашучының аккаунты ачык һәм коммерцияле булырга тиеш түгел. Когда уже прямой эфир завершен, с ними сразу же связываются наши менеджеры. Турдан-туры эфир тәмамлануга безнең менеджерлар алар белән элемтәгә керә, үзебезгә чакыралар. 9 көн эчендә 18 iPhone бүләк иттек инде. Катнашучыларның күбесе килеп үз бүләкләрен алды. Безнең катнашучылар Казаннан гына түгел, бөтен республикадан. Әгәр җәйтүбән камы Чаллы, Алабугадан да җиңүчеләр бар. Яңа смартфонны отарга өлгерү өчен халык санын исәпкә алуда 14 ноябрьгә кадәр катнашырга кирәк. Кичке сәгать 8-дә соңгы 2 телефон уйнатыла. Ания Габадуллина, Елизавета Жукова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.